это во всем необычное, потому что здесь представлены действительно уникумы наших ведущих музеев Волговского заповедника и музея Остров-Град-Свияжск. Здесь также представлено в какой-то мере отражаются итоги работы фонда за последние 5 лет. А эта работа, как вы знаете, грандиозная. Одновременно это и экскурс в сегодняшнее прошлое культурного наследия Республики Татарстан. Просто хочу поблагодарить всех, что вы пришли, и пришли с таким настроением, с чувством определенной гордости, что это мы с вами делаем. Так рождается дух, так обретается духовность. Мы через это становимся сильнее. Вот мы находимся на таком марше, на таком прекрасном, я могу сказать, что пути. Миллион раз повторял и продолжаю повторять, когда есть на столе хлеб и крыша не течет, а мы образованное общество, 100% образованное общество, наши души начинают требовать иные ценности. И вот мы их обретаем. Ашылган күргәзмәнең үзенчәлеге нидән гыйбарәт? Мин әйтер идем, бу менә инде безнең Яңарыш фондының 5 еллык эшенә багышланган. Аның бит әле Казан Кремленә күргәзмә булып килеп керүе зур вакыйга. Чөнки монда теләкне генә теләп эшләмәгән эшең булса, аның әһәмияте зур булмаса, дөресен әйткәндә, ул үзеңне бәһаләп бетермәгән булыр иде. Инде бу Яңарыш фондының 5 еллык эше Казан Кремль билгеле булганча бөтен дөнья мирасының исемлегендә хәзерге вакытта безнең бәхеткә каршы бар комплексыбыз шушы исемлектә бер рәттән торалар. Хәзер инде менә Свияжск буенча шундый эшләр алып барыла. Сер булмаса әйтә алмассызмы, Булгарда тагын нинди төзелешләр көтелә якын көннәрдә? Дөресен әйткәндә, хәзер Булгарда карыйсы дөресен әйткәндә музейлар, ниләр, башка кыйммәтле табышлар бик күп. Бер көндә генә килеп, аны ашап кына карасаң да, аннан болай кайтып китеп, дөресен әйткәндә рәхәте китә, дөньяның рәхәте китә дип әйтәләр. Анда килгән туристларга, килгән кунакларга рәхәтләнеп, ашыкмыйча карап чыгып, аннан болай бөтен шартлар, семьясы белән килгәнме, дуслары, танышлары белән килгәннәрме, анда кунакханәләр төзергә кирәк. Халыкка төрле дөресен әйткәндә хезмәтләр күрсәтергә кирәк, аның күңелен күтәрергә, аның күңелен җиялеп итәргә. Уңайлы картылар. Уңайлы картылар төрле яктан. Менә шуны эшләште.